Әғуҙу билләһи минеш-шәйтанир-раджим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Безне юктан бар иткән Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә һәрберчә хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз насыйп булсын. Ирешеп торсын Аллаһ Тәгалә Субханаһу ва Тәгалә безнең гөнаһларыбызны кичерә күрсен. Шулай ук Аллаһ Тәгалә йөрәк түрәләребездән чыккан салават шәрифләребезне, сәламнәребезне Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең рух шәрифләренә ирештерсен. Аллаһ Тәгалә безгә ике дөнья бәхете, дәрәҗәсе, байлыгы биреп, инде шушы яңа көннәребезне бәрәкәтле мөбарәк кылсын. Нинди изге теләкләр, мурат, максатлар белән бүген шушында җыелган булсак, шуларга ирешергә насыйплар әйләсен. Мөхтәрәм кардәшләр, бүген сөйләшәсе сүзебез булыр иншаллаһ. Әзрәк кенә Аллаһ Тәгаләдән курку турында. Аллаһ Тәгаләдән курку. Без инде Аллаһ Тәгаләне ярату турында, Аллаһ Тәгаләгә ышану турында күп сүзләр сөйләдек. Ләкин Аллаһ Тәгаләдән курку турында да онытмаска тиешбез. Аллаһ Тәгалә куркыныч булганга түгел. Әлбәттә, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте аның ачуыннан алдарак йөри. Ләкин шулай да Аллаһ Тәгалә җәза бирүче. Һәм Аллаһ Тәгаләдән остарак итеп җәзалаучы зат юк. Кешеләр, мәсәлән, әллә нинди җәзалар уйлап чыгарсалар да, тапсалар да, Аллаһ Тәгалә алардан да көчлерәк, алардан да төрлерәк җәзалар бирергә мөмкин. Шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгаләдән курку турында без бер вакытта да онытмаска тиешбез. Әмма онытыла башлый. Аллаһның рәхмәте турында сөйләшәбез, Аллаһ Тәгалә кичерер, гафу итәр дибез. Һәм бер заман тәмух яки Аллаһның җәзасы безнең күз алдыбыздан китә. Курку киттеме, безне инде бер нәрсә тотмый. Кемдер әйтә, мәсәлән, ярату тота дип. Аллаһ Тәгаләне ярату тота. Ләкин ярату белән бер рәттән курку булырга тиеш. Мәсәлән, гаилә тормышында да шулай. Хатын-кыз иренне ярату гына түгел, куркып та торырга тиеш. Әгәр дә ул аны ярата икән чын күңелдән, бер заман яратуы кимеп киткәндә, күңеле төшкәндә, я булмаса ирендә берәр кимчелек күреп алса, аның куркуы тотып торырга тиеш. Әгәр курку булмаса, демәк инде ул үзенә аннан соң теләсә нәрсә рөхсәт итә башлый. Балалар да шулай ук. Әти-әни каршында ярату белән бер рәттән куркып торырга, шүрләп торырга тиеш бераз. Әтидән, әнидән шүрләп шулай бит, без бит менә кичкенә чакта үскәндә гел әти-әнидән шүрләп үстек. Алар безгә дус түгел шулай бит. Алар белән теләсәң ничек сөйләшергә яки теләсәң ничек кыланырга ярамый. Шүрләп торабыз, гел шүрләп торадыр. Менә бу кешене курку дигән нәрсә ул тотып тора гынах кылудан, начарлык кылудан, нәрсә генә әйтсәң дә. Дәүләттә дә шулай бит. Дәүләттә дә, дәүләт каршында да кеше куркып тора, җинаять кылулардан һәм башкасы. Бу нормаль күренеш. Шуңа күрә диндә дә бар ул. Әгәр дә диндә Аллаһ Тәгаләдән курку булмаса, демәк инде кеше гынах кыла башлаячак. Аллаһ Тәгаләдән курку бетте исә, кешеләр бәйдән ычкыначак. Без моны күреп торабыз шулай бит. Менә шуның өчен Аллаһ Тәгаләнең дәһшәтлеге турында бераз шулай бит әзрәк сөйләшеп китмичә, искә төшереп китмичә булмый. Мөхтәрәм кардәшләр, Айша анабыз радиллаһу анха бер заман бер кичкенә генә бала үлгәч, ул нәрсә шул бала турында әйтә. Бу бала хәзер җәннәттә кыш булыр инде ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм бу бала үлгән бит инде, җәннәттә кыш бит инде. Бетте гарантия хәзер. Хәдисләр дә бар шулай бит. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә. Алай дип әйтмәде. Син белмисең менә ди. Аллаһ Тәгалә җәннәтне барлыкка китергән, һәм җәһәннәмне барлыкка китергән ди. Һәм ди җәннәтнең дә әһелләре бар ди, җәһәннәмнең дә әһелләре бар ди. Ягъни җәһәннәм турында онытмагыз, анда да кемдер керәчәк ди. Җәһәннәмгә. Әгәр дә без хәзер үлгән бер кешене яхшы кеше иде җәннәттә, яхшы кеше җәннәттә дип уйлап утырсак, тәмухка кеше калмый. Кем керә соң аласың тәмухка? Тәмухның әһелләре бар. Һәм ул тәмух әһеле булырга мөмкин теләсә кем? Ягъни Аллаһ Тәгалә тәмухның әһелен яраткан икән, тәмухка кешеләр керә икән, демәк ул теләсә кем булырга мөмкин. Син дә, мин дә шулай бит. Шуңа күрә без бер вакытта да рәхәткә чыгарга тиеш түгелбез. Үлгән бер кешене шулай, мәсәлән, аш табылсаң инде гел нитәләр. Үлгән кешене мактыйлар инде шулай бит. Ул фәлән, ул тегән, ул җәннәт әһеле инде ул икән, булай иткән, изгелекләр генә кыладыр, яхшылыклар гына кыладыр. Әле алай гына түгел, Аллаһ Тәгаләгә тегендә яхшы кешеләр кирәк, шуңа күрә яхшы кешеләрне ала ул ди. Ул каян килгән сүздер инде тагын.
Аллаһ Тәгалә үз янына яхшы кешеләрне ала ди. Монда да начарларны калдыра ди җир йөзендә ди. Ул каян чыккан сүздер ул? Ул сүз христиан диненнән дә түгел, ул ислам диненнән дә түгел шулай бит. Аллаһ Тәгалә бөтенесен дә ала шулай бит. Яхшысын да, яманын да ала. Әси алган кешене нишләп яхшы дип уйлыйсың соң? Бәлки ул да начардыр. Калганы нишләп начар дип уйлыйсың? Бәлки ул яхшыдыр. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям алай дип безгә нәтиҗә чыгарырга кушмый. Без нәтиҗә ясамыйбыз. Без билгеләмибез кешене җәннәткә, җәһәннәмгә. Аллаһ Тәгалә билгели. Ә ул безгә әйтмәде кемнең кая керәсен. Ул безгә хәбәр итмәде. Безнең кулыбызда шулай бит справка юк. Фәлән кеше үлгән, менә җәннәткә керә дигән. Шуңа күрә дә без андый нәтиҗә чыгара алмыйбыз. Безнең алай дип әйтүебез, менә ул кеше җәннәттә инде дип. Үзебезне Алла урынына кую. Без хәл иткән кебек, без хәл итмибез, мөхтәрәм кардәшләр. Шуңа күрә дә без мөрәҗәгать итәбез Аллаһ Тәгаләгә. Я Рабби, рәхмәтең белән кабул ит. Рабби, гөнаһларын кичерә күр аның дип кем генә булса да без дуга кылабыз. Шуңа күрә дә үлгән бер кеше турында үзебезне Алла урынына санап шулай бит без ул тегендә, ул монда дип без утыра алмыйбыз. Шуңа күрә дә иң беренче чиратта онытмаска кирәк. Аллаһ Тәгалә, димәк, тәвбихның да әһелләрен яраткан. Димәк, анда керергә мөмкин бит һәрбер кешедә. Син дә, мин дә шулай бит керергә мөмкин, беребездә дә безнең гарантия юк. Моны уйламасаң моның турында, аннан соң бөтенләй рәхәткә чыгасың. Беркемдә элекеге сахабалардан Алла әйттереп рәхәткә чыгып, мин җәннәттә дип уйлап йөрмәгән. Берсе дә. Умар радиллаһу анһу да шулай бит килеп Хузайфа янына радиллаһу анһу әйт әле миңа мунафикларның исемнәрен, алар арасында мин юкмы дигән. Ул аңа әйткән, ничек син буласың? Сиңа бит инде исән чагыңда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям җәннәткә керәсең дип әйтте ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямның менә справкалары бар бу кешенең. 10 кешенең справкасы бар. Җәннәткә керәсең дигән. Ләкин Умар радиллаһу анһу әйтә, мин дә куркам, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям мин җәлләп кенә әйткәндер ул сүзләрне ди. Ул үзен җәннәткә лаеклы дип һич тә санамаган. Инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямның сүзе булса да ышанмаган шулай бит. Юктырдыр, мин лаеклы түгел аңа дигән. Безгә бүген мөхтәрәм кардәшләр, син җәннәткә керәсең димәсәләр дә, без үзебезнең җәннәттә икәнне булай да беләбез инде. Безгә әйтергә кирәкми шулай бит аны. Ничек инде без кермәсә кем керсен инде тагын? Монда якын тирәне карыйсың да кешеләрнең нәрсә кылып йөргәннәрен шулай бит. Без кермәсә кем керсен инде тагын? Намазлар укыйсың, итәсең, тырышасың, эчмисең, тартмыйсың шулай бит. Зина кылмыйсың, урламыйсың. Җәннәткә дә кермәсәң тагын нәрсәгә соң бу тормыш безгә, әйме? Шуңа күрә, әлбәттә, андай гарантия юк. Нинди күңелең, нинди ниятең. Моннан да зуррак эшләр белән дә җәннәткә кермәгән кешеләр бар. Һәм безне кылган кичкенә эшләгән эшләрдән кичерәк белән дә җәннәткә кергән кешеләр бар. Без аларның берсендә әйтә алмыйбыз Аллаһ Тәгалә тәкъдирендә, шуңа күрә без куркып яшибез. Куркып өмет итеп яшибез. Аллаһ Тәгалә кичерер, гафу итәр дип. Һәм тырышабыз Аллаһ Тәгалә кичерсен дип тә. Шуңа күрә бу курку һәр вакыт, мөхтәрәм кардәшләр, безнең күңелебездә булып торырга тиеш. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям бу сүзләрне әйтте, шулай ук Усман ибн Мазгун радиллаһу анһу вафат булгачтында. Умму Салама инде Усман ибн Мазгун радиллаһу анһу вафат булгач, Умму Салама радиллаһу анһа әйтә, ул инде хәзер җәннәттә ди, аңа рәхәт ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям шул ук сүзләрне әйтә, алай дип әйтмәде. Җәннәтнең дә әһелләре бар, тәмухныкы да бар ди. Шуңа күрә шуннан соң Умму Салама әйтә, мин үлгән бер кеше турында да бүтән мактап сөйләгәнем булмады ди. Үлгән бер кеше турында да мактап бүтән сөйләмәдем ди. Аның вакытында бит инде нинди генә яхшы кешеләр булмый шулай бит. Нинди генә сахабалар, нинди генә зур дәрәҗәле кешеләр булмый, ләкин аларның берсе турында да мин ди мактап бүтән сөйләмәдем ди, курыктым ди. Аллаһ Тәгалә рәхмәтендә булсын дип дугалар гына кылганнар. Ә без бүген җин әтрәк адәмнәр әрәмтеге дәлләй тормыш белән яшәгән кешеләрне дә җәннәткә урын билгеләп утырабыз. Ул җәннәттә инде, ул әйбәт кеше, ул тегеләй булай. Әлбәттә инде теге кеше шулай дигәч, аш вакытында син әйтә алмыйсың инде алай дип сөйләмәгез дип, шулай бит җүнле кеше түгел ул дип. Син беренчедән белмисең, икенчедән куып чыгаралар шулай бит инде. Биргән садакасын да тартып алалар аннан соң. Шуңа күрә шыпырт кына чигенә кысып утырасың инде. Шулайдыр инде, шулайдыр инде дип. Әйбәт кешедер инде дип әйме. Әмма мөхтәрәм кардәшләр, онытмаска кирәк бу әйберләрне. Беркем турында да без иң беренче чиратта үзебез турында нәтиҗә чыгара алмыйбыз. Иң беренче чиратта үзебез турында. Һәм әлбәттә мактауның аның әлбәттә күз тиюләре дә бар. Без әйтә алабыз кешенең мәсәлән гамәлләре турында, шундый гамәлләре булды дип.
Әмма яхшы гамәлләрме, начар гамәлләрме? Монысын инде Аллаһ Тәгалә хәл итәчәк. Чөнки бит ул изге гамәл булсын өчен беренче чиратта ул шариғатка туры килергә тиеш. Икенчедән, Аллаһ ризалыгы өчен ният булырга тиеш. Әгәр анда ният булмаса, шариғатка туры килмәсә, ул гамәлне без изге гамәл дип атай алмыйбыз. Аллаһ Тәгалә каршында алар изге гамәл дип аталмый. Кешегә яхшылыктыр ул бәлки, әмма изге гамәл була алмый шулай бит. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә үзе хәл итә шундый очракларда. Аллаһ Тәгалә, мөхтәрәм кардәшләр, гафу итәм ди әлбәттә. Бик күп җирләрдә Аллаһ Тәгаләнең гафу итәм. Аллаһ Тәгалә Тәввабур Рахим, Аллаһ Тәгалә кичерүче, тәүбәләрне кабул итүче. Ләкин бер аятында Аллаһ Тәгалә булай дип әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва инни лагаффару лиман таба ва амана ва гамила салихан thumma ihtada. Ва инни лагаффар. Аллаһ Тәгалә әйтә: Мин ди гафу итәм ди. Сүз бирә. Мин гафу итәм ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Ләкин 4 шарт куя. Болай гына түгел. 4 шарт куя. Беренчедән, лиман таба. Кем тәүбә кыла? Тәүбә кылган кешене Аллаһ Тәгалә гафу итә. Тәүбә кылмыйча киттең икән, Аллаһ Тәгалә гафу итәр әле дип, шулай бит? Ул тәүбә түгел ул. Тәүбә ул шушы дөньяда кылган гынахларыңа үкенү. Үкенү булырга тиеш синең кылган гынахыңа. Куанып утырырга түгел, картайган көнеңдә яшьлегеңне искә төшереп, ой, ичеп тә карадык, әйбәт булды дип, шулай бит? Шулай дип куанып искә төшереп утыралар, шулай бит? Ул заманда аракы әйбәт иде, хәзер аракы начар дип анда. Картайга шулай дип искә төшереп утыралар. Эх, яшьлегем булса кирәгеңне биререм, мин дегеләй булай дип анда берәр кыз күрсәләр. Эх, бер 20 яшькә яшьрәк булсам дип аннан соң, эх дип артыннан карап калалар кызларның. Астагфирулла димиләр. Астагфирулла димиләр шулай бит. Эх, бер 20 яшькә генә яшьрәк булсам, кирәгеңне биререм мин синең дип. Бу үкенү түгел. Картайгач гынах кылмасаң, ул тәүбәң булмаса, ул картаюдан туктагансың син гынахтан, тәүбәдән түгел. Хәзер сиңа картлыгың гынах кылырга бирми. Хәлең юк синең, ул кызларны куып та алмыйсың син, акчаң җитми. Элементар рәвештә. Арак эчсәң, җыгыласың, башың әйләнә, кысасың килә, шуңа туктагасың син аны. Туктарга кирәк Аллаһ ризалыгы өчен, үкенеп, тәүбә итеп. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә мине гафу итәм ди. Әгәр дә кеше тәүбә итсә ди, шартлар куя Аллаһ Тәгалә, булай гына түгел. Ва амана, иман китерсә ди. Иман китерсә Аллаһ Тәгаләгә. Ихлас күңелдән Аллаһ Тәгаләгә ышанып яшәсә. Булай гына түгел, минем ата-бабам мөселман булган дип генә түгел, шулай бит. Һәр вакытта шундый теге статусларда күрәсең, кешеләрне куялар инде, анда язылган: Я горжусь, что я мусульманин дигән анда, мәсәлән. Аның бит башка статуслары да бар. Аракы эчеп утырган, дискотекада биеп йөргән, шулай бит инде. Аннан соң гаеткәнне я горжусь, что я мусульманин дигән. Менә шул елына 2 тапкыр килеп китә инде синең гордость. Елына. Калган көнеңдә син ноңгыз ит ашап утырганда, шәрә килеш йөргәндә, ул кая соң синең гордостьң, кая соң синең ул? Горурлыгың. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә иман китерү дөрес булырга тиеш. Иман китерү булай гына түгел, сүздә генә түгел. Иман белән тугры булып яшәргә дигән. Ва гамила салихан, изге гамәл кылырга кирәк. Туктарга түгел әле, алай гына җитмәде. Тәүбә иттең дә иман китердең генә түгел, шулай бит. Изге гамәл кылырга. Изге гамәлне әйттек әле генә, ул кайчан изге гамәл була? 2 шарты бар, шулай бит. Аллаһ Тәгалә каршында аны Аллаһ Тәгалә изге гамәл дип санасын, шариғатка туры килсен һәм ихлас булсын. Ихлас нияттән булсын. Әгәр син хәзер инде мылтык белән чыгып, трасса буенда проституткаларны үтереп йөрсәң, ул изге гамәл түгел ул. Минем ниятем изге дип. Бары Чаллыда шундый бер кешене утырттылар, әгәр дә исегездә булса, шулар үтереп йөргән шундый теге кычаклашып утырган парларны үтереп йөргән, гынах кылалар алар дип. Орманда Чаллыда шундый бер кеше бар иде. Ул изге гамәл түгел, ул шулай бит. Ул шариғатка туры килергә тиеш. Шариғатта алай Аллаһ мөхнә шау. Сез миннән яхшырак беләсез. Ул изге гамәл түгел, алай эшләү, мөхтәрәм кардәшләр. Шуңа күрә изге гамәл булсын өчен шариғатка туры килергә һәм ихлас ният белән эшләнергә тиеш. Ихлас ният кенә җитми, әгәр дә ул шариғатка туры килмәсә. Шулай ук мөхтәрәм кардәшләр, thumma ihtada, аннан соң туры юлга басса ди. Ягъни туры юл белән яшәсә ди. Монда сүз бармый, үлгән вакытта Аллаһ гафу итер әле дигән сүз турында. Монда бара тормышыңны үзгәртсә кеше. Ягъни исән чагында тәүбә иткән, иман китергән, изге гамәл кылган, аннан соң туры юл белән яши. Менә шул очракта Аллаһ Тәгаләнең гафуына, гафу итүенә өмет бар.
Былай гына картайганча яшәп, үлер алдыннан, "Эй, Аллаһ Тәгалә кечерә күрсен, яшәп тә карадык инде" дип, алай дип әйтү шулай бит. Ул тәүбә түгел, ул Аллаһның гафуына ирешәм дигән сүз түгел. Шуңа күрә бер вакытта да менә шушы Аллаһ Тәгаләнең кисәтүләрен онытмаска кирәк. Ул алай җиңел генә түгел ул. Бу дөньяда да шулай. Әгәр дә мәсәлән хатыныңны үпкәләсәң, аның ул гафу итсен нишләргә кирәк? Анда айфоннар алып бирәсең, рестораннар китә анда шулай бит. Тегендә монда алып барасың. Дөньяда да алай гына түгел, җиңел генә шулай бит. Әй, гафу итер әле дип кенә. Аллаһ Тәгалә каршында без шулай дип уйлый алмыйбыз. Шуңа күрә бер вакыттан маса кирәк курку турында Аллаһ Тәгалә гафу итмәс дигән, безне гафу итмәс дигән курку турында һәм шуның белән уйлап без мөхтәрәм карашлар үзебезне гел камиллеккә омтылырга тиешбез. Иншаллаһ, рус телендә сөйләп китәрбез. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о страхе перед Аллахом Субханаху ва Тааля. Что значит страх? Страх того, что наказание Аллаха может достигнуть тебя. Мы никогда не должны об этом забывать. Как говорили табигины, они рассказывали про сахабов таким образом. Это, рады Аллаху анхум, это были такие люди, когда они читали про рай, они думали, что это про других. А когда они читали про ад, имеется в виду в Коране, думали, говорит, что это про них. То есть это, говорит, были такие люди. А сейчас мы, говорит, новые поколения, когда читаем про рай, думаем, что это про нас. А когда читаем про ад, думаем, что это не про нас, а про других. Только когда тебя держит страх перед наказанием, у тебя есть стержень, у тебя есть стоп-сигнал, стоп-кран, чтобы не заблудиться или же не совершать ошибки. Если у тебя страха нет, то ты начинаешь расслабляться. Поэтому религия держится на страхе и надежде. Не только страх, но и надежда. Если будет один лишь страх, тогда человек отчается. Он скажет: мне бесполезно что-либо делать, потому что Аллах меня уже не простит. Лучше я буду грешником таким окаянным, да? Поэтому это тоже неправильно. Но сейчас на самом деле люди больше расслабились. Больше расслабились. Вот, например, в последние дни был смерч в Татарстане, так скажем, да? После этого смерчи немногие задумались. Может быть, это, говорит, наказание от Аллаха. Для многих это сенсация, диковинка. Вот смерч, да? В Америке смерч. Наконец-то мы догнали Америку. Теперь и у нас смерч. Да? Наконец-то. То есть вот это для них сенсация. Поезд сошел, вы знаете, да? Тоже казанский поезд сошел. Мог сойти же любой поезд с рельсов. Сошел казанский поезд. Кто-нибудь думал, что вот эти вещи, может быть, они не просто так, может быть, в этом есть деяние людей, вина людей. Ну, не тех, кто едет там в поезде, да, а в общем целом. Или, например, там засуха, когда настигает, или урожая нет, например. Видите ли, чтобы люди побольше тянулись в мечеть там и так далее. Постоянно происходят какие-то события. Эти события, мы говорим, несчастный случай. Но в этом мире случайности не случайны на самом деле. Это же тагдир от Аллаха. Это все для чего-то же делается. Это же какая-то подсказка от Аллаха Субханаху ва Тааля. Вот затонул этот теплоход Болгарии, да, в один год. Сколько людей погибли. Я не говорю, что там люди были виноваты, ни в коем случае. Но Аллах Тааля все равно хочет до нас что-то донести. И Аллах Тааля хочет показать, что Аллах Тааля может и оживить, и убить, и смерть наслать, и все что угодно. Аллах Тааля может наказать, если Он захочет. Аллах Тааля не будет закрывать глаза на бесчинство людей бесконечные, потому что так было уже много-много поколений, и многие народы погибли из-за этого. За меньшие грехи погибли народы до нас. За гораздо меньшие. Вы знаете историю. Много народов. И Аллах Тааля и потопил, и камнями забросил, и так далее. Что-то сейчас творится с этими ЛГБТ, да? Был один город всего лишь. Не весь мир же. Один город, Содом, Гоморра, да? Всего лишь там это было распространено. Не на всей земле. И Аллах Тааля взял, погубил этот город, чтобы это нечестие не распространялось. А теперь это по всей земле.
Понимаете? Не в одном городе. Теперь за то, что ты ругаешь их на Западе, например, там в Шотландии, тебя могут привлечь к ответственности, как оскорбление чувств верующих у нас вот в России. Аналогичный закон. Оскорбление чувств ЛГБТшников. Понимаете? И Аллах Тааля, вы думаете, Он будет закрывать на это глаза всегда? Что творится, опять-таки, в Палестине, да? Они уже убивают людей в суверенных государствах других, в Ливане, в Иране, рядом. Просто взяли, взорвали, ракету отправили. Это же суверенное государство. Это объявление войны называется. Но нет. Это разрешено. Неужели, если люди на это будут закрывать глаза, думаете, Аллах Тааля будет на это закрывать глаза? Ни за что. Аллах Тааля, Он не допустит распространения нечестия на земле до такой степени, чтобы страдали потом невиновные люди. И чтобы на земле люди начали жить только для своих страстей. Нет, ни за что. Аллах Тааля создал людей, «Вама халяхтуль джинна валь инса илля лиябудун». Я создал джиннов и людей только для поклонения. Если люди перестанут поклоняться, эти люди не нужны уже. Эту землю можно стереть. И так Аллах Тааля сделает перед судным днем, когда не останется верующих, что Аллах Тааля всех убьет уже, наступит судный день. Все, не нужна земля без верующих. Зачем? Зачем еще какие-то животные, которые живут только по страстям? Зачем? Когда Аллах Тааля создал с определенным намерением, с определенной целью. Теперь этой цели нет. Мы же тоже не держим лишних вещей дома. Если не служит цели, значит все, избавляемся от этого. Это рационально, нормально. Поэтому, дорогие друзья, Аллах Тааля умеет и может наказывать. Мы не должны об этом забывать никогда. Не должны расслабляться. Мы думаем, что пришли в этот мир, чтобы жить в свое удовольствие, кушать разные вещи досыта, ездить по миру спокойно. И думаем, что все это только для наслаждения, отнюдь. Аллах Тааля все это дал, чтобы мы через все это себе заработали рай. Если не зарабатываем рай, значит нам это не нужно. Значит, нам это не нужно, Аллах Тааля начинает лишать этого блага. Значит, через другое будешь зарабатывать, через страдания. Поэтому вот об этих вещах, дорогие друзья, нельзя забывать. Также мы говорим, что Аллах Тааля прощающий. Но ведь Аллах Тааля, чтобы простить, Он дал определенные условия. Не просто так. Надо это прощение вымаливать. То есть заслужить надо это прощение. Аллах Тааля говорит, бисмиллахи рахмани рахим, «Фаамма ман таба ва амана ва амиля салихан, фахаса ан якуна миналь муфлихин». Тот, кто покаялся, уверовал, делал благие дела, то, возможно, он спасется. Аллах Тааля говорит. И в этом случае гарантию не дает. Фахаса, и, возможно, он спасется. Даже Аллах Тааля здесь оставил возможность, а не гарантию дал. Сказал, возможно, спасется. Чтобы мы не расслаблялись. Чтобы мы не думали, что вот все, покаяние там и так далее, и все, теперь можно расслабиться. Истинно покающийся человек, он не скажет, я покаялся, все, Аллах меня простил. Аллах, он будет мучиться от своего греха до конца своей жизни. На последнем одре он будет мучиться. Посмотрите на пророков в судный день, когда к ним придут люди и скажут, Адаму алейхиссалям скажут, да, попроси, чтобы Аллах Тааля ускорил расчет, потому что мы не можем уже ждать. Солнце, жара. Адам алейхиссалям скажет, что он скажет? Я не могу, я стесняюсь, я грешен. И так дойдут до пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Все пророки скажут, я не могу к нему обратиться, я грешен. Пророки скажут. Хотя Аллах Тааля сказал, что они прощены, маусумин. Аллах Тааля Адаму алейхиссалям сказал, да, что он прощен, но в судный день, будучи уже судным дне, они все равно будут говорить, нет, у меня грехи. Ага, ты покаялся один раз ночью, да, когда свет выключился, покаялся и забыл о своем грехе. Ты думал, все, он простился, что ли? Грех так не прощается. Если ты каешься в грехе, то ты будешь содрогаться каждый раз, когда будешь вспоминать об этом грехе. И ты будешь вспоминать о нем до конца своей жизни.
И когда ты увидишь людей, которые совершают грех, ты скажешь: упаси меня, Аллах, я был таким же, а не будешь их судить. А если же ты увидишь, что эти люди делают хорошие, ты скажешь: Аллах Тааля может любого, в том числе и меня, вергнуть в грехи, каким я был, как я совершал грехи. Всегда ты будешь об этом помнить на самом деле. Вот это тауба, вот это покаяние на самом деле. А не так покаялся, потом высокомерно ходишь, и мне все простилось. Аллах Тааля вот ставит условия, и то говорит еще. И возможно, говорит Аллах Тааля, простить. Также Аллах Тааля говорит в Коране: Бисмиллахи рахмани рахим, лияс'аля садикина ан сидкихим. Аллах Тааля спросит у правдивых о их правдивости. То есть ты правдив, все, иди в рай. Нет. Аллах Тааля будет их спрашивать о правдивости. Допрос будет с них. С правдивых, с благочестивых. А что касается грешных, с них спроса не будет. С них, что ли, допроса не будет, расчета не будет. Еще сильнее будет, дорогие друзья. Также Аллах Тааля говорит: Бисмиллахи рахмани рахим, санафругу лакум аюха thaqalan. Обратимся мы, говорит, к вам, люди и джинны. Аллах Тааля скажет: обратимся к вам, спросим у вас. Не просто так, что вы там с краю будете стоять и в рай там проскользнете. Пройдете через жернова этого расчета, через допросы, через суды. Нам в этом мире уже неприятно. Вот там мы возвращаемся, нам жена говорит: где был? Уже вот меня уже переворачивает, когда меня спрашивает жена: где был? Какая тебе разница, где я был? Домой пришел, руки-ноги на месте, все, значит. Вторую жену не привел, значит нормально. Какая разница, где я был? А там тебе... Потому что никому это не нравится, когда спрашивают о его личной жизни, когда спрашивают: сколько ты зарабатываешь, сколько тебе лет там и так далее. Какая тебе разница? Зачем ты спрашиваешь? Неприятно. А в судный день пройдем через это. И мало того, что нас спросят, сколько тебе лет, о, прикольно. Тебе будут спрашивать: зачем ты это сделал? Кто тебе разрешил? Почему ты так решил? Допрос начнется с пристрастиями. Поэтому об этом, дорогие друзья, вот Аллах Тааля нас предупреждает, мы, говорит, к вам обратимся. Также Аллах Тааля говорит: Бисмиллахи рахмани рахим, афа амину макр Аллах. Неужели, говорит, вы будете в безопасности от хитрости Аллаха? Аллах Тааля хитер. Аллах Тааля, ты думаешь, ты хитер? Аллах Тааля хитрее. Ты думаешь, сейчас вот так вот сможешь поиграть с религией? Нет, Аллах Тааля хитрее тебя. Не сможешь поиграть. Аллах Тааля не терпит таких. Поэтому хитрость Аллаха велика, ты его ни в коем случае не обманешь, дорогие друзья. Также, дорогие друзья, вот недавно был ролик там мусульманских блогеров. Имам один, да, имам учился на Коран Хафиза, атеистом стал. Смотрели, может быть, видели, рассказывает. Я, говорит, в какой-то момент, говорит, понял, что Бога нет. Начал читать греческих философов, там Сократа, там еще кого-то там, Аристотеля. Я, говорит, понял, что между ними и пророком Мухаммадом, саллаллаху алейхи, разницы нет, говорит. Что пророк Мухаммад, сначала он достиг того, что пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи, просто был философом, так же, как и до него люди. То есть ничего нового, говорит, он не сказал. Такой же философ был. А потом, говорит, в один момент, говорит, я осознал, что Бога нет. Что я вообще, говорит, никого не должен слушать. Я должен быть самим собой, говорит, себя слушать. Делать то, что мне нравится. Говорит, сейчас я вот в дискотеке хожу, говорит, мне нравится там туда-сюда, балдею, говорит, вообще от жизни, говорит, вкус начал получать, удовольствие. Он рассказывает про это. И, ну, естественно, он ушел из мечети. Я, говорит, не мог людей обманывать там. Я же, говорит, не лицемер, то есть оставил деятельность. Это случается с имамами. Знание здесь гарантии не дает. Были Коран Хафизы, которые влюблялись, например, во время сахабов, рады Аллаху анхум. Один Коран Хафиз влюбился в христианку. Просто влюбился, понимаете? А любовь, знаете, какая сильная может быть? То, что вы думаете, что ваша вера всегда будет крепкой? Нет, значит, вы еще не влюблялись. Эта христианка сказала: я выйду за тебя замуж, если ты примешь христианство. Он согласился. Он согласился. Потом его увидели сахабы, рады Аллаху анху. Он все забыл из Корана. Все, что знал, все забыл. Один аят только помнил. А он все, Аллах Тааля как дал, так и забрал. То, что мы имеем сейчас, это не значит, что это навсегда. Наши намазы, наши деяния и так далее.
Аллах Та'аля как дал, может и забрать. Поэтому мы должны постоянно быть в тонусе. Нельзя забывать, чтобы мы самих себя, детей охраняли, сохраняли. И понимали, чувствовали страх, что мы можем это потерять, что Аллах Та'аля может нас наказать. Это у нас на каждом шагу такие вещи. Муаз ибн Джабаль, рады Аллаху анху, говорит: поистине не уляжется страх верующего до тех пор, пока мост, пролегающий над адом, не останется у него за спиной. Пока, говорит, ты не пройдешь через сират, через мост, человек не сможет успокоиться, он не сможет сказать: я в раю. Человек воскрес из земли, о, вот все, точно сейчас, всем отомщу, да? Я в раю, я мусульманин, я в это верил, сейчас буду над всеми смеяться. Нет. Судный день, когда ты будешь смеяться? Улыбка у тебя будет на лице, когда ты в рай войдешь. До этого все в страхе, все в печали, все не знают, что делать, что будет, за что Аллах Та'аля накажет, примет ли, не примет. Мы не знаем, сами не уверены. Наши благие дела, они с примесью рия, с примесью грехов. Все вместе сделано. Это же не просто чистые благие дела. Наши намазы, насколько они чистые, валлаху а'алям. Мы же даже не знаем, не совершаем ли мы грех, относясь там каким-то образом к намазу. Вот я же говорю, заходят ребята в майке, в шортах намаз почитать. А они даже не понимают, что такое намаз. Если ты в майках намаз читаешь, в майке, в шортах, ты даже не понимаешь, что это такое. Если ты читаешь намаз, то почему ты так ходишь на улице? Что тебя заставляет так ходить на улице? Жара? А огонь ада? Не жарко? Что тебя так заставляет? Один раз тоже пришел знакомый здесь в мечеть в шортах. Он говорит: извините, в таком виде, говорит, просто жарко. Говорит. Я повернулся, нам, говорит, я говорю, нам, говорю, тоже жарко. Мы такие же люди. Нам, говорю, тоже жарко. Он так сразу понял, улыбнулся. То есть он очень пронзительный парень, то есть он проницательный. Он сразу понял, что я хотел сказать. Сразу он понял. Я уже мысли его читаю, он все про себя подумал. Раз он терпит, и я могу. У меня нет оправдания вот надевать шорты, если там у другого не шорты, и он нормально справляется с этим. То же самое с мусульманками, да. Ни одна мусульманка еще на земле не лежала от жары из-за платка. Видели такое? Ни одна мусульманка еще не лежала так. Потому что ад жарче. И поэтому они не забывают об этом. Никто из нас не должен забывать. Никто не должен расслабляться. Поэтому вот только в тот момент, когда мы уже окажемся в раю, мы можем уже наслаждаться. И только там нас обрадуют, и только там нам скажут «салямун саляма». Ангелы нас будут приветствовать в раю, будут проводить будут нас до нашего места, хвалить нас. Вот, все, теперь никакой печали уже нет. А мы что, туда попали, что ли, уже, чтобы так расслабиться? Поэтому не должны забывать, дорогие друзья, что о таком положении, как страх перед Аллахом. Также Аллах Та'аля говорит: «Бисмиллахи рахмани рахим, ва аллейса лил инсани илля ма сава». Человеку будет только то, что он делал. То есть, чтобы заслужить что-то, надо что-то делать, шевелиться надо, что-то. Даже муравей пытался потушить огонь, когда хотели сжечь Ибрахима, алейхиссалям. Другие животные говорили: ты сумасшедший, ты же не можешь. Он сказал: я хотя бы скажу, что я старался. Оправдание будет перед Аллахом. Поэтому никто из нас не может сказать, там, я не смог. Часто говорят: я не смогу, я не могу там встать на тахаджуд. Как это не может встать на тахаджуд? Ты пробовал? Никто от этого еще не умер. Люди читали так. Я не могу летом уразу держать. Вон у Василя вы спросите, да, как летом уразу держать. Если хотите узнать, что такое ураза. Есть у нас тут специалисты, каждый в своей отрасли. Есть специалисты по намазу, есть специалисты по уразе, есть специалисты по кухне даже есть. Если не знаете, сколько кушать, есть ребята, я вам скажу, они вам дадут урок. И можно, тренироваться надо. Тренировка. А наш организм к этому привык. Поэтому, дорогие друзья, вот, иншаллах, пусть Аллах Та'аля не даст нам забыть о страхе перед Ним,
перед его наказанием. И, конечно же, пусть Аллах Тааля оставит нам надежду на его милость, на его прощение. И таким образом даст нам Аллах Тааля возможность прожить эту жизнь в полном благодеянии, поклонении, с чистой верой и уйти из этого мира со словами «Ла иляха илляллах, Мухаммад Расулуллах». Ва акулу каули хада, ва астагфируллах аль-гаффар али ва лакум ва лисаири джамаати al-муслимин аль-хадирин аджмаин. Иннаху хува аль-гафуру рахиму аль-джаваду аль-карим ва сами'у ад-ду'a.